Казан TV. Исәнмесез, саумысыз! Шимбә җитеп топ клип тапшыруы тәмамланды икән, димәк Татмус ТВ телеканалында иң рейтинглы җырлавыки тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Рифат Зарипов! Кайда мин, шунда димәк безнең супер-пупер диджеебыз диджей Айон! Айон. Казань. In the mix. Күреп торабыз, дуслар, барыбыз да әзер, һәрберсе үз урынында, хәтта егетләр, кызларыбыз безгә алкышлап, үзләренең җылы энергияләрен безгә биреп торалар. Әйдәгез әле шушы уенчыларыбыз белән, егетләр, кызларыбыз белән танышып узыйк. Безнең беренче уенчыбыз Лилия Фәхрәзиева. Лилия Фәхрәзиева, Яр Чаллы кызы, кияүдә, тормыш иптәше белән кыз бала үстерә. Әлеге вакытта декрет ялда, ашарга пешерергә, бәйләргә, фортепианода уйнарга ярата. Әнисеннән үрнәк ала һәм үзеннән соң матур эз калдырырга хыяллана. Лилия ялгызлыктан курка, тиз үпкәли, ләкин шул ук вакытта тиз үпкәсен оныта. Девизы, башланган эшне җиренә җиткереп төгәллә. Лилия, мин инде э, һәрбер уенчыларга да үземнең берәр кыскарак кына сорауларымны бирәм. Синең анкетаны тыңлаганнан соң, фортепианода уйныйм дигәнсең. Бала чактан үзең теләп өйрәндеңме? Әти-әниләр үгетләдеме? Сөйлә әле шуның турында. Мин Рифат кечкенәдән үк сәнгатькә гашыйк булып үстем, чөнки минем әнием дә культура бүлегендә эшли. Кечкенәдән музыка мәктәбен мәктәбенә йөрдем, шунда фортепиано һәм флейтада уйнарга өйрәндем. Аһа, ә бу Уйнап та күрсәтәм фортепианогыз булса. Фортепианобыз юк, нервыбыз гына бар, нервыда гына уйнап күрсәт, Ансынан да пожалуйста. уйныйм, Рифат. Уйныйсыңмы? Борчылма. Бик зур рәхмәт. Ярар, бүгенге бер сәгать дәверендә бергәләшеп җырлашып, уйнашып утырабыз. Бик зур рәхмәт. Икенче уенчыбыз безнең Гыйлемдар Мингалиев. Гыйлемдар Мингалимов, Аксубайдан. Өйләнгән, тормыш иптәше белән Кәрим исемле малай тәрбияли. Лениногорск музыка көллиятен тәмамлап, әлеге вакытта балалар бакчасында эшли. Гыйлемдар футбол уйнарга ярата һәм туганнары һәрчак исән-сау һәм бәхетле булуларын тели. Гыйлемдар, сиңа да шундый бер сорау. Син инде гаиләле икәнсең, гаиләң шулай ук бар. Үзеңнең улыңның сәнгать юлыннан китүен теләр идеңме? Беләсеңме, Рифат, үзенең сәнгате, үзенең таланты, теләге булса, без иптәшебез белән бер дә каршы булмабыз. Үзе ничек тели, үзе ни уйлый, шулай. Дөрес, Аллаһ Тәгаләдән ни бирелгән, шул юл белән барырга насыйп булсын. Амин, амин. Һәм күчәбез. Өченче уенчыбыз безнең Илназ Шәйхетдинов. Илназ Шәйхетдинов Яңа Чишмә районы Шахмай авылыннан. Өйләнгән, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлаган. Хәзер Яңа Чишмә район мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе булып эшли. Спорт белән шөгыльләнгән егет тычканнардан һәм күселәрдән курка. Бары тик алга дигән девизына таянып яши һәм Салават Фатыйдинов белән Рифат Зариповтан үрнәк ала. Илназ, э, сиңа да сорау бирим әле. Менә э, артистлар дибез, җырчы дибез. Ә менә җырчы булыр өчен җырчы нинди сыйфатларга әзер булырга тиеш? Нинди булырга тиеш ул? Рифат дустым, җырчы кеше инде, минемчә, беренче чираттан яратырга тиештер дип уйлыйм э, сәхнәне. Икенче чираттан яратырга тиештер дип уйлыйм татар халык җырларын. Шулай ук яратырга тиештер дип уйлыйм безнең легендар җырчыларыбызны, ул да булса Илһам ага Шакировларны, Әлфия апа Авзаловаларны. Шуңа шулай да һәм тагы бер яратырга тиештер дип уйлыйм һәрбер артист җырчы өчен залда утырган вакытта менә урысча әйткәндә болеть итеп утырырга тиештер дип уйлыйм. Җанатар булып утырырга тиештер дип уйлыйм мин. Чыннан да, һәм инде шул ук артист килгеп утырган тамашачыларны да хөрмәт итәргә, яратырга тиеш. Шулай бит? Молодец, бик дөрес фикердә син, бик дөрес фикердә, дөрес сүзләр, акыллы кешедән акыллы сүзләр инде малай. Һәм безнең дүртенче уенчыбыз, минем якташым, минем җан дустым Рафаэль Яросланов! Рафаэль Яросланов, Оренбург шәһәреннән, өйләнгән, театр актеры булып эшли, автомобильләр белән кызыксына һәм өй төзеп бетерергә хыяллана. Музыка белемен алмаганга һәм үз заманында химия укытучысын лабораториядә бикләгәненә үкенә. Кумирлары Илһам Шакиров, Салават Фатхетдинов. Девизы эшләгән кешегә эш һәрчак бар. Рафаэль, инде э, без синең белән бер районнан, бер э, бер э, бер Оренбург өлкәсе ягыннан, мин Бакай дигән авылдан, син Ибрай дигән авылдан. Без инде безнең яшьлек еллары бик күп бәйләде безне Казан белән. Һәм сиңа шундый сорау бирим әле. Синең белән син бик шук, бик шаян егет, пародист та, җырчы да. Үзеңнең уку елларыңда химия кабинетына укытучыңны бикләгән булгансың. Менә шуның турында безнең тамашачыларга да сөйләп үт әле. Ничек булды бу хәл? Әй, Рифат, бик тә, бик тә булган хәл бу. Бу 8 класс, безгә яңа укытучы килде. Ә, инде әлбәттә, яшь егетләр дә менә э, һәм яңа килгән укытучы да химия дәресе башланып кына китте. Э, һәм без э, ул кереп китте нигә э, лабораториягә. Без инде шуны күреп алгач, лабораторияне яптык та, келәсенә мил кыстырып куйдык. Беренче тартудан ачылмады, икенче тартуга теге келәдән мил сибелеп тә китте, укытучы топ-тулы булды мил белән. Шуннан соң хәзерге көнгә оят, хәзерге көнгә хәтле оят. Әгәр дә күрсә, э, Менә ул сине карап утырадыр, гафу итен. Әйе, чынлап та гафу итенәм. Шулай күзне, э, күзне аска гына карап үтеп китәр идем дә. Чыннан да, бу инде бала чакта булган кызыклы вакыйгалардыр. Әйе, чынлап та. Рафаэль, рәхмәт, синең шук шаян икәнеңне беләбез. Монда без барыбыз да шундыйлар. Шулай итеп, әйдәгез, дуслар, беренче турны башлыйбыз. Дуслар, беренче тур шундый җиңел, шундый гади сезнең өчен, ә минем өчен бик авыр бу. Чөнки артта матур иттереп экран тора, экранда төрле артистлар, төрле шәхесләребез пәйда булачак. Сез аларны танысагыз, урыннан кычкырмыйсыз, матур иттереп кулны күтәрәсез дә, җырчы икән берәр, җырын җырлап бирәсезме, кайсы яктан икәнен аңлатырга кирәк, нишли ул, кем ул, исем фамилиясен әгәр мин табып таныйм икән, сезгә унар балл өстәлә. Аңлашылды? Җип-җиңел, гап-гади, әйме? Карыйбыз экранга беренче шәхескә һәм кулны күтәрергә онытмыйбыз. Иң беренче кул. Так, Рифат, э, бу эстрадада бик танылган җырчы. Әле күптән түгел э, Татар эстрадасы, урыс эстрадасымы? Татар эстрадасында. Э, ат казанган э, исемен алды. Татар э, Татарстанның ат казанган артисты дигән исем алды. Әле нинди җыры бар? Җыр җырлый. Ике гөлемне җырлый. Әткәм, әнкәм, ике кошым, үстергәнсез сөеп кочып, сезнең назлы кочакларны. Ташлап киттем үзем очып. Раяз Фасихов, 10 балл, молодец сиңа. Карыйбыз икенче шәхесебезне. Рафаэль. Ой, бу гениаль актер, гениаль актер. Э, Урыс актерымы, татар актерымы? Урыс, урыс актеры. Урыс актеры. Э, Иван Васильевич меняет трансмиссиямы, профессиямы дип әйтик инде. Э, Три, менә, менә бу фразасы, три портсигары. Четыре, четыре костюма. Ха, арттырып китәм мин мишәрчә сразу. Да, да. Четыре костюма, магнитофон. Э, тагын бер, тагын бер гениаль фразасы бар. Әйт. Э, ты не царь, запомни. Аңладым инде, аңладым. Настоящий, настоящий жулик аферист дип әйтик. Леонид Куравлев шулмы? Әлбәттә. Молодец, молодец. О, 10 балл алабыз. Все, сез молодцы. Егетләр, кызлар, әйдәгез сез дә бергәләшеп өченче шәхесебезгә дә күз салып узыйк. О, Лилия, алай дигәнем сразу куллар күтәрә башлады. Башкортстанның атказанган артисты, бик күп җырлар авторы. Нишли ул, нинди җырлары бар? Сау булыгыз, акаеннар, әти-әни туганнар. Гүзәл Әхмәтова. Әлбәттә, Рифат. Ун балл Лилия сиңа. Шулай ук биреп куябыз. Менә бит. Атлыйбыз алга, күчәбез чираттагы шәхесебезгә. Ай, Илназ, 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 иң беренче күтәрде шул, Илназ. Бу Рифат э, мультик. Бу мультикта э, ул кеше Бу мультикта ул кеше э, сумка асып йөри, э, гәҗит таратып. Эй, бу нинди? Аннары лисапедта бүләк итәләр әле. Әй, аңладым. Бүркесе уларны бүркесе тишеп атып, Әй, песиләре бар, нәмәрсәләре бар, бик әй, этләре бар, әй, шулары бар. Исеме кем? Хәзер әйтәм. Почтальон Пишки. Әйе. Шулмы? Дөрес, дөрес шул. Молодец! 10 балл синеке алайса. Чираттагы соңгысына да күз салып узыйк әле бергәләп. Давай. Менә бит, әйдә тигез булсын әле. Кулларны барыгыз да бер тигез күтәрде. Бу инде безнең Рифат Россиябезнең иң зур кешесе. Аны беләсеңдер инде кем икәнен, аңлыйсыңдыр инде. Иң зур кешесе. Иң зур безнең. Валуев! Юк инде, ул спортсмен ягыннан түгел, ул политик ягыннан, политик. Политик ягыннан зур кеше. Скоро выборлар була мына. Ә, яраткан Владимир Владимирович Путин, шулмы? Дөрес, да, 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 да. А, конечно. Моның өчен 1000 балл биреп була, но уннан арттырырга ярамый шул бездә. Шулай итеп, дусларым, матурларым, беренче турны ерып чыктык, күчәбез икенче турга. Әйдәгез әле, дуслар, бергәләшеп икенче турга да кереп чыгыйк. Анда нинди матур җырларыбыз бар икән. Чыннан да, икенче тур инде безнең җырда, моңда сынап карала, сынала торган турларыбызның берсе. DJ Айон һәрберегезгә дә өчәр-өчәр көй яңгыратачак. Сезгә бары тик җырны тыңларга һәм җырның исемен, җырчысының исемен әйтергә кирәк була, Лилия. Җырлау икәнен караганың бармы? Алайса беләсең инде, бик таныш уен. Сиңа иң беренче синнән башлап җибәрәбез, Лилия, бисмиллаларны әйтеп, Аллага тапшырып тыңлыйбыз. Синең белән рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Фирдүс Тимаев. Яннарыңа очып киләм. Молодец! Үбәле! Әйдәгез әле бергәләп җырлап алыйк Фирдүснең яннарыңа очып. Яннарыңа очып киләм, үп син мине, үбәле. Синең белән рәхәт миңа, кочагыма кер әле. Эх, Лилия, хисләндереп җибәрдең бит әле син мине. Әйдә җырлау-көйгә кайтабыз да дәвам итәбез, икенче җырны тыңлыйбыз. Исән-имин йөрегез сез, йөрәгем, бәгырьләрем, бәхет агачында пешкән мәхәббәт җимешләрем. Дөрес, җыры дөрес. Кем башкара? Җавап! Эх, менә бит тулы иттереп җырын да матур иттереп җырлап бирдең. Менә җырчыны әйтмәгәнгә шулай Аюн абый пиу-пиу дигән була инде безгә. Резеда Кадырова түгел бит инде, әйбәт. Шул иде, шул иде, шул иде бит инде. Резеда Кадырова иде. Татарстан атказанган артисты. Әйе. Әйдә җыр. Бергәләп. Йөрегезсез йөрәгем, бәгырьләрем, яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләрем. Эх, Лилия, борчылма әле. Әйдә болай итәбез. Җырын матур иттереп җырлап та бирдең, ансы өчен мин сиңа 5 балл бирәм, ачуланмыйсыңмы? Әлбәттә, Ә Резеда апаны әйтә алмаганың өчен ансына 0 балл гына куябыз инде, яме? Аңлашылды. Тыңлыйбыз чираттагысын. Айга карыйм, син кара йолдызларга, мин сагынсам, айга карыйм, син кара йолдызларга. Аксу сарылар хәбәр бирә судагы кондызларга татар халык җыры. Татар халык җыры, ни җырның исеме? Сус хәбәр бирә судагы кондызларга, мин сагынсам айга карыйм, син кара йолдызларга. Бәрәңгенең урысчасы ничек була әле ул? Бәрәңгенең? Бәрәңгенең урысчасы ничек була? Картошка. Шунарга ошаганрак сүз. Нинди җыр? Картуф. Молодец! Картуф! Менә бит ерып чыктык. Бергәләп җырлыйк әле картуф җырын. Хәбәр бирә судагы йолдызларга. Судагы кондызларга. Мин сагынсам айга карыйм, син кара йолдызларга. Мин сагынсам айга карыйм, син кара йолдызларга. Эх! Ай, Лилия, бик зур рәхмәт сиңа. Менә бит, өчесенә дә почти тулы җаваплар алдык. Бик зур рәхмәт әйтеп күчәбез без гыйлемнәр янына. Хәл-әхвәлләр ничек? Аллага шөкер. Аллага шөкерме? Әйбәтме? Яра, Аллага шөкер булгач бик әйбәт инде. Тикшереп карыйк әле сине дә. Тыңлыйбыз җырларны. Ли-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ли-ла-ла-ла-ла. Дөрес. Апаң җырлый инде бу. Әйе, апа җырлый. Апа җырлый моны. Аһа. Нинди апа җырлый икән моны? Алсу? Әй, баштан җырлыйк әле, аннан исеңә төшәр бәлки. Тыңлыйбыз. Әзер булсын, сынатмасын йөрәгем. Дөньядагы үз тиңенә бәхет бирү теләгем. Әзер булсын, сынатмасын йөрәгем. Дөньядагы үз тиңенә бәхет бирү теләгем. Исеңә төштеме? Юк инде нинди Зөлфия булсын. Лилия Хәмитова җырлый. Лилия апа Хәмитованың Сынатмасын йөрәгем дигән җыр булды. Менә монсына да колак салып тыңлап карыйк әле. Киттек. Мин хаман җырлап тора алмыйм, әйт инде җавабын. Гыйлемдар. Салават? Юк. Салават абый да җырлады, әйе. Нинди җыр? Әлфия Авзаловалар да җырлады, Әлфия апа Авзалова. Мәхәббәт турында иде бу. Да? Шулайдыр инде. Җавап! Юк. Бер дә пипелдәтәсем килми, конечно, но вакыт чыга. Тыңлыйк әле бергәләшеп. Моң-зарлар гына көям шул инде, Гөлкәем бәгырем, нишлисең инде? Эх, шундый матур җырларыбыз. Назлы гөлкәем дигән җыр. Ишеткәнең булгандыр инде, әйме? Бер тапкыр, наверное. Ну ладно, бер тапкыр, менә икенче тапкыр ишетте уже. Ә менә монысын ничә тапкыр ишеткәнең бар икән, тыңлап карыйк әле. Беләм. Тыңлап бетер. Лилла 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 ла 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 лилла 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 ла. Кайткан чакта Сарман буйларыннан яннарыңа мәңге калырга. Кырык эшең ташлап кырык якка ил чыгарсыңмы каршы алыр. Сарман көе Илһам Шакир җырлый. Халык җыры, дөрес әйтәсең, моны инде кем генә башкармады, чыгарсыңмы Чыгарсың каршы алырга. Каршы алырга. Молодец, ун балл, афәрин сиңа! Бергәләшеп җырлыйк әле шушы матур җырларыбызны. Минем белән тормыш Сукмагыннан риза булырсыңмы үтәргә? Аерылганда вәгъдә бирештеңме, кабат кайтуыңны көтәргә? Эх, менә бит дөрес җавапка 10 балл, җәмәгать. Эфирда җырлау көй тапшыруы дәвам итә, дуслар. Инде без егет кызларыбызны җыр-моң өлкәсендә сынап килеп җитәбез без Илназ дустым янына. Кәефләр ничек? Әйбәт, Рифат. Әйбәт кенәме? Аллага шөкер. Менә борчылып утырмыйсыңмы? Миңа нинди эләгер микән инде, җиңел булырмы, авыр булырмы дип? Юк, инде әз генә бар инде борчылып. Әз генә бар. Ну, барсына да әзер инде син. Әзер. Всё, тыңлыйбыз алайса беренчесен. Еракта халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Ләйсән Гимаева, Яшьлегем чишмәләре. Афәрин, молодец, ун балл! Менә тулы җыр, тулы җавап, ун балл, бергәләп җырлыйбыз. Яшьлегем чишмәләре. Еракта халкым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Тыңлыйбыз шул ук ритмда икенче җырны. Ян әле, үземә булмасаң булмасын, җанымда наз булып кал әле. Рөстәм Закиров. Афәрин, Илназ! Дөрес! Җырлыйбыз бергәләшеп. Суга сал син мине, үзеңдә бер дөрләп ян әле. Үземә булмасаң булмасын, җанымда яз булып кал әле. Җаныңда яз булып калсын әле бу безнең балларыбыз, дөрес җавапларыбыз. Өченчесенә дә шулай тулы җавап бир әле, Илназ. Татар халык җыры. Каскана ай булам. Каз канаты каурый каурый казанаты нинәнә. Ага. Татар халык җыры. Әйе. Каз канаты. Дөрес, дөрес, дөрес. Афәрин, молодец. Бергәләшеп җырлыйбыз. Каз канаты каурый була, ир канаты ак була. Җирләрдән үтеп йөрсәң, туган ягым бар була. Менә бит чыннан да матур җырларыбыз. Ах, Илназ, рәхмәт сиңа. Дөрес тулы җаваплар алган өчен. Рафаэль биеп кенә утырасың, малай, кәефләр әйбәт күренә. Инде җырларга да шулай ук дөрес тулы җаваплар бирсәң, без бик шат кына булабыз. Тыңлыйбыз беренче җырны. Менә Лиләлесен тоже беләм. Лиләлесен беләсең? Лиләлесен беләм, калганын белмим только. Ишеткән бармы, Рафаэль? Ишеткән дә юк. Ишеткән дә юк. По-моему, юк. Ну, әйтеп кара әле. Алай да менә башыңа беренче ишеткән нотадан кем микән бу дип уй килде бит инде. Кем булыр икән бу? Җавап? Юк. Җавап юк дигән. Рафаэль, тыңла әле, исеңдә калдыр әле бу җырны. Мәхәббәт гөлләре, тик сулы күзләре, йөрәкне әрнетә, түгелә. Килсәң дә мәхәббәт, киләсең үтәлә, килмәсен беркайчан килмәсен. Ха, озакка исә калыр инде ул. Әйе, Ландыш Нигъмәтҗанова, Мәхәббәт гөлләре дигән җыр булды бу. Ярар, борчылырга урын юк, әле безнең алда чиратта тагын ике җыр көтә. Но монысын белмәсәң, Рафаэль, тыңлыйбыз. Тукта яңгыр, тукта яңгыр, яума әле. Дөрес, кем җырлый? Ой, Рахматуллин. Рахматуллин. Шундый итеп җырлый. Рахматуллин. Ә, менә Рахматуллин ди. Әйе, үзебезнең классташ шикелле. Чыннан да, молодец, дөрес җавап. Рахматуллин. Ринат абый Рахматуллинның Тукта яңгыр җырын бергәләп. Тукта яңгыр, тукта яңгыр, яума әле. Сагыш басты күңелемне, аңла әле. Син кайдасың, сөйгән ярым, кайда син? Эзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Эх, молодец. Менә монысы өчен 10 балл бирәбез инде. Ә монысына да җавап бирсәң, тагын 10 балл бирәбез, Рафаэль. Тыңлыйбыз. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Дөрес, дөрес, дөрес. Җырның исеме? Тал бөресе. Тал Нинди бөресе. җыр бу? Автор җырымы? Татар халык җыры, по-моему. Татар халык җыры дөрес. Җырның исемен дә. Пятница. Җомга, җомга, җомга. Менә җомга җыры бит инде. Бергәләшеп җырлап алыйк әле. Татар халык җыры Пятница. Тал бересе, тал бересе, тал бересе талларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Эх, молодцы, әфәрин, барыгызга да бик зур рәхмәтләр. Дөрес җаваплар да булды, җавапсыз да калганнар булды. Борчылырга урын юк, әле безне алда чиратта өченче тур көтә. Ә инде, дуслар, өченче тур без янәдән экран белән бәйле уен. Артта экран. Инде сез генә түгел, мин дә күрәм экранны. Экранда төрле биремнәр, төрле башваткычлар пәйда булыр. Ребуслар дип әйтәбез. Сезгә инде аларны башны тиз генә эшләтеп, җавабын да тиз арада гына әйтергә кирәк. Ни өчен тиз арада дим? Чөнки уйлар өчен нибары 30 секунд вакыт бирелә. Дөрес җаваплар әйтәсез икән, кулны күтәреп, урыннан кычкырмыйча гына, унар баллны аласыз да куясыз, гыйлемнәр. Шулай бит, әйме? Әгәр сез әзер булсагыз, беренче сорау. Сезгә күренсен өчен мин чак кына читкәрәк китеп басам. Хәзер сезнең логикагызны тикшерәбез. Экранда барлыкка киләчәк өч сурәтне нәрсә берләштерә икәнен ачыкларга кирәк. Карыйбыз экранга. Илназ, иң беренче кул синнән булды. Рифат, э, сок, э, апельсин, сок. Бу фрукт, э, фрукт, э, витамин, фруктылар, витамин сок. Дөрес, дөрес, Сок, апельсин әйттең, согы, сок, кайын дөрес, согы, дөрес. виноград согы. Дөрес, сок, дөрес. Игътибарлырак, тизрәк, җитезрәк булыгыз. Икенче бирем нәкъ шундый ук. Сурәтләрне нәрсә берләштерә икән? Карыйбыз. Илемдар. Боз. Дөрес. Лед. Лед, боз, дөрес. Моны уйлап та торасы түгел чыннан да. Һәм шулай ук өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә җырчысының исемен дә, җырның исемен дә әйтергә генә кирәк. Илья? Бу Ленар Яшин. Клибыннан. Ой, яңгыш, Алсу Азат Фазлыевлар. Алсу Азат Фазлыевлар нинди җыр? Очам, очам яннарыңа. Дөрес, очам синең яныңа дигән җыр белән. Дөрес җавапны алдык, Лилия. Һәм дүртенче сорау. Аларны нәрсә берләштерә икән? Җавап сездән. Элиндар. Дата. Дата? Дата нәрсә була ул? Әйт, кайсыгыз? Календарь. Дөрес, календарь бит инде, календарь. Дата. Экранда соңгы бирем. Шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен табырга кирәк. Карыйбыз, куллар. Рафаэль, бер менгердең, бер төшердең. Әйт җавапны. Монда да ачабыз, монда да ачабыз. О, монда орел, орел. Минем шикелле. Гафу итегез. Җавап. Полет. Ну, очу, да, полет. Дөрес инде, дөрес, очу. Очу дип. Очу, әй, очу. Иң беренче очу дип сөйли башлады да, сөйли-сөйли русча полетка барып җитте. Ну, җавап шул, дөрес. Афәрин, молодцы. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Хәзер инде күчәбез дүртенче турга. Дүртенче тур, дуслар. Монсы тагы да җиңел инде. Минем өчен бигрәк тә, чөнки сез өйдән үзегезнең әзерләп килгән иң яратып, күңел түрләрегездән, йөрәк түрләрегездән чыккан иң матур җырларыгызны безнең җырлау китапшыруына һәм тамашачыларыбызга бүләк итәргә тиешсез. Но инде, әлбәттә, моның өстенә бик тырышлык белән башкарырга кирәк. Сезнең ни дәрәҗәдә дөрес профессиональ җырлавыгызга карап, безнең караоке аппараты нотага туры киләме, туры килми микәнен билгеләп, үзенең нәтиҗәләрен, бәяләрен чыгара экранда. Баллар дип атыйбыз инде без аны. Шуның өчен иң беренчедән булып, Лилия, рәхим ит, синнән башлап җибәрик әле. Яши алса иде гомер буе җан сөйгәнең белән серләшеп яшәвеңне. Яшәү шундый матур, якыннарга сөю өләшеп. Гомер юлын җырлап үтсәң иде, узмасын тик юкка көнләшеп. Яшәү матур, яшәү шундый матур, дусларыңа моңнар өләшеп. Яши алса иде тормышында, ялган ялгышларга абынмай, бәхет биреп һәм бәхетле булып, үткәннәрне бер дә сагынмый. Бәхет биреп һәм бәхетле булып, үткәннәрне бер дә сагынмый. Үткәннәрне бер дә сагынмый. Әфәрин, Илья, бик зур рәхмәт сиңа. Алланың рәхмәтләре булсын. Утыр әле. Бу бит минем шулай ук яраткан җырларымның берсе. Шундый рәхәтләндереп җырладың, күңелләргә үтеп кердең. Мин сиңа миллионнар куяр идем бу балларны. Рәхмәт, Риф. Но караоке аппаратының үзенең бәһасе бар шул. Карап узыйк әле. 89. Начар түгел. 89 бик әйбәт балл, бик яхшы балл. Ах, менә бит шушындый матур җырларыбызны дәвам итеп. Илдар дустым, чык әле, рәхим ит әле, син дә. Көзләр җиткән, җәйләр киткән, Кошлар җылы якка киткән. Ә мин һаман сине көтәм, Чәчәкләрне бүләк итәм. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Кояш кебек елмаясың, Күбәләк сыман син очасың, Чәчәк кебек матурыңны Оныталмыйм һаман шуны. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Айлар бара, еллар уза, Тормышыбыз алга бара. Онытылмас еллар миңа, Икәүләшеп яратканда. Синең зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне онытма гына, мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне онытма гына, мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне онытма гына, мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне онытма гына, мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Онытма гына, мин сагынам. Мин сине һаман да яратам. Давай тагын берне! Бик зур рәхмәт. Дип кенә әйтәсе килә. Молодец, бик зур рәхмәт, Гөлиндар. Шундый рәхәтләндереп, дәртләндереп безгә тагы да кәефләр өстәдең. Ә менә экранда чыгачак бал синең үзеңә кәеф өстәр микән? Анысын карап узабыз. 90! Туп-тулы 90 балл. Менә шулай, дуслар, җырлыйбыз да, биибез дә, уйныйбыз да, көләбез, чөнки бездә Җырлавы тапшыруы. Ә инде Илназ дусны сәхнәнең кыл уртасына чакырып чыгарыйк әле. Без кайтканга сөенеп, сызлауларын онытып, мунча яга йөгереп әтием. Яулык очы белән яшен сөртә-сөртә, оныкларын сөя әнием. Ак яулыклы әнием, чал чәчле әтием, тик исән булыгыз, атларым. Без әле бергәләп яшәрбез, яшьнәрбез, кадерле, сөекле картларым. Кабат кабат сөенеп укыйм әниемнең кич утырып язган хатларын. Бик еш кайтмасак та, һәрвакыт күңелдә кадерле, сөекле картларым. Ак яулыклы әнием, чал чәчле әтием, тик исән булыгыз, атларым. Без әле бергәләп яшәрбез, яшьнәрбез, кадерле, сөекле картларым. Без кайтканга сөенеп, сызлауларын онытып, ипи сала мичкә әнием. Сөялләнгән куа коча. Тез алдына утыртып әтием. Ак яулыклы әнием, чал чәчле әтием, тик исән булыгыз, атларым. Без әле бергәләп яшәрбез, яшьнәрбез, кадерле, сөекле картларым. Без әле бергәләп яшәрбез, яшьнәрбез, кадерле, сөекле картларым. Кадерле, сөекле картларым. Без әле яшәрбез, яшьнәрбез, кадерле, сөекле картларым. Әфәрин дип кенә әйтәсе килә, Илназ дустым. Бик зур рәхмәт сиңа шушындый матур җыр безнең җырлау китапшурына алып килеп бүләк иткәнең өчен. Чыннан да әти-әниләребезнең кадерләрен белеп, аларга саулык, сәламәтлектән генә аермасын иде Ходай дип сорыйсы гына кала. Ә инде караоке аппаратының үз бәясе дә бар җырга, ансын да карап узыйк әле. О, 95 балл! Әйбәт! Иң көчле, иң зур балларыбызның берсе бу. Дәвам итәбез. Дустым, якташым, Рафаэль, чык әле. Сандугачка сөйли сөйли өй артында ак каен, шул каенга сөенеп җылый, сине сагынган саен мин җылыйм, мин җылыйм, сине сагынган саен мин җылыйм, мин җылыйм, сине сагынган саен. Җырчысын сагынып каен көтеп ала май аен. Тик булмады икән дә без, син сандугач, мин каен. Ник булмады, ник булмады, син сандугач, мин каен. Ник булмады, ник булмады, син сандугач, мин каен. Алар миннән бәхетлерәк, серләшәләр май саен. Ялгыз җанымны яндырма, бергә булыйк, тап җаен, җанымны яндырма, бергә булыйк, җаен. Җанымны яндырма, бергә булыйк. Тап җаен ла, тап җаен, тап җаен ла, тап җаен, тап җаен. Рафаэль, молодец, рәхмәт, дустым. Менә бит, рәхәтләндереп, кәефләрне күтәреп җибәрдең әле син безнең. Биеп, биеп, җырлап. Но, караоке аппаратында биегәнгә бәя куймас, но җырлаганга бәяне бирә инде ул. Карыйк әле. 87 балл. Молодец! Ах, дуслар, инде менә чыннан да бер сәгать элек кенә исәнмесез, саумысыз дип башлап җибәргән булсак, ахырына да килеп җиттек җырлау ике тапшыруның. Инде хәзер гомуми дүрт уенга да нәтиҗәләр ясап, кайсыгызның ничә балл туплап, ничәнче урын алганын әйтер вакытлар, мизгелләр килеп җитте. Шулай итеп, дуслар, мин кулымдагы шушы папкамнан карап, нәтиҗәләрне, бәяләрне, балларны санап чыгардык та, дүртенче урыннан башлыйк әле. Дүртенче урынны яулады 120 балл белән безнең Гыйлемдар дустым. Эх, шундый матур иттереп җырладың, әмма дә ләкин кайбер сорауларга дөрес җавап бирә алмагач, баллар әзрәк саналган. Но җырлавың шәп. Шулай бит? Алар да шулай диләр. Ә инде өченче урынны яулады шулай ук 127 балл белән Рафаэль дустым, Рафаэль рәхим ит. Һәм шулай ук 134 балл белән икенче урынны яулады безнең уенчыбыз. Ул да булса Лилия, Лилия, рәхим ит, чыгып бас әле. Менә бит әле яңа игътибар итәм, 5-6 егет арасында бердән бер кыз, әйме, эх. Ә инде беренче урын Илназ Шәйхетдинов, рәхим ит. 165 балл белән Илназ Шәйхетдинов беренче урынны яулады. Инде берегез дә борчылмагыз, чыннан да уенда катнашу үзе бер рәхәт, үзе бер күңелле. Дүртенче, өченче, икенче урын яулаган уенчыларыбызны без инде һичшиксез, бүләксез калдырмыйбыз. Һәрберегезгә дә бүләк бар. Махсус Йолдыз Мөхәммәтҗанов исемендәге ательедан сертификатлар кабул итеп алыгыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Ә инде Илназ дустым, беренче урын алган уенчыбызга безнең махсус Татмус ТВ каналыннан шушындый сертификат бирәбез. Үзеңнең иң яраткан җырыңны безнең телеэкраннар аша күрү мөмкинчелеге бар. Әле алай гына түгел, бер-ике кәлимә сүз әйтеп тә китә аласың тамашачыларыбызга. Инде, хөрмәтле дуслар, мин бик шатмын шушы җырлау тапшыруында катнашуыма. Әйтәсе сүзләрем, шушы тапшыруны оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шулай ук алып баручы Рифат Зарипов сиңа, дустым, рәхмәт әйтәсе килә. Калган барлык уенчыларга да, катнашучы уенчыларга киләчәктә озын гомерләр телим. Уңышлы гына катнашып, беренче, икенче урыннарны алуларын теләп каласы килә. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Үзеңә рәхмәт, рәхмәтегезгә рәхмәт. Чыннан да инде барыгызга да, катнашучыларга, тамашачыларыбызга бик зур рәхмәт. Әгәр инде сезнең дә безнең белән шушы ук сәхнәдә үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, рәхим итегез, хөрмәтле уенчыларыбыз, без сезне түземсезлек белән көтеп торабыз. Аның өчен әллә ни авыр эш эшлисе түгел. Безнең электрон адреска үзегезнең фотоларыгызны, видеоларыгызны, җырларыгызны гына җибәрергә кирәк. Ә без сезне колач җәеп каршы алачакбыз. Яраларны ямап, язмышларны алдап, яшибез бит гомер итәбез. Төрләнәбез меңгә, яраклашып көнгә, башта какмый хәтта үтәбез. Сикерсәк тә күпме, тиш алмабыз күпне, әллә кемнәр инде булмабыз. Кеше булып үтик, кеше булып китик, кеше булып җиргә туганбыз. Сикерсәк тә күпме, тиш алмабыз күпне, әллә кемнәр инде булмабыз. Кеше булып үтик, кеше булып китик, кеше булып җиргә туганбыз. Хәл белү юк туктап, әллә кемгә чутлап, масаябыз белмиме күпкәме. Борын өскә менгән, әйтче без ким кемнән, сикерәбез кайчак киртәне. Сикерсәк тә күпме, тиш алмабыз күпне, Кеше булып җиргә туганбыз. Ясыйбыз, яныйбыз, җансызла җаныбыз. Күңелләргә ниләр оялый. Җыябыз малын да, кирәк шул тагын да. Һаман сорый нәфсе оялмый. Сикерсәк тә күпме тишалмабыз күкне. Әллә кемнәр инде булмабыз. Кеше булып үтик, кеше булып яшик. Кеше булып җиргә туганбыз. Сикерсәк тә күпме тишалмабыз күкне. Әллә кемнәр инде булмабыз. Кеше булып үтик, кеше булып китик. Кеше булып җиргә туганбыз. Кеше булып үтик, кеше булып китик. Кеше булып җиргә туганбыз. Кеше булып җиргә туганбыз.